Sizge kazıktırında benim bundan işte veriyorum. Biz indi Stalinga ham Leninga koyulgan haykallarga ko'nikib bitdik. Mine traktorga haykal koyganlarını ko'rgan barmı sizning? Mine men şunu hazır bilishib qo'ytirgan bo'ldim. Kimning ideyasi bu? Ne için bunu şulay işlegan? Ne için traktorga haykal koyganlar? Hazır barısını da biliriz. Әлеге тракторга булган haykal Яшелсен районының Олошардан авылында урнашкан. Biz hozir шундай yol tutабыз. Менә мин Олошардан авылына килеп җиттем. Урамнарга борылабыз. Авыл урамнары да кыш җиткән икән. Менә дуслар, ошо трактор DT54 Meni менә эшләп кашалар. Менә Ислам абый бу haykалны ясау идеясын килде сезгә? Кашан килде? Ни өчен именно трактор куярга булдыгыз? Әти тракторына ол қайтып қойды башта, хам жылмайды. Улымдай тұрмыш ауырайса, металломға мысалы завет итерсің деді. Тапшырырсың деп. Но белгіле тіге шулай иттеріп сірлейттіріп жылмай қойды. Белгіленде ол металломға тапшырыны тілемеген енді. Ондан соң 10 жыллап ғұмыр ұзды. Хам нихаят мені үлгірдік. Шуны хайкал иттеріп басамытқа қойырға деген фикерге келдік енді. Бу тракторда 10 yıllar boyu Татарстанның атказан механизаторы Искәндәр Шакир улы Закиров эшләгән. Әлеге haykалны аның улы Ислам Закиров, әтисе һәм барча игенчеләр хөрмәтенә куйган. Тракторга ярты гасыр булгачтан сезнең әтигез күпме эшләгән соң? Колхозда, ошо тракторларда. Минем әтинең бу беренче тракторы түгел инде. Һәм соңгысы түгел, моннан соң Казакстанда да эшләде. Әтим килгәнчә Казакстан тракторында DT73 тракторында әти общий 46 ел эшләгән тракторда. Аның әти хезмәт кенәгәсенә язылган. Язылганчы ул җырган инде не булып, плугар диләр бит инде, улакта присутный плуг булган инде, тружник плугы. Әле мен аны беләм, хәтерләйм. Бер утырып җырганым бар аңа. Әтиләр билгеле битне һәр бер мөстәтибе булган, башта алар шул плугар булып җырганнар инде. Оннан соң алар укып чыкканнар бит инде, теге кенәгә алып чыкканнар. Улакта көчле училище булганда бик күп районыбызның бу тирәдәге бик күп атаклы механизаторлар шунда укыган. Чебакса авыл булган бит Казан кырыйында. Хәзер Казан составына керә. Шул Чебаксада алар белем алганнар тракторның иҗара итәргә өйрәнгәннәр инде. Менә ул вакытта әйтәйди, офицерлыкты шулай ди, аршик икмәгә менә пешереп ди, шул аршик мәгән ашап инде телемдә булар шунда укып ятканнар инде. Алар шунда яшәгәннәр инде. Шунда яшәгәннәр деген ни булганда тулай торагы булган. Шунда инде ашап яшәп ятканнар. Менә әтигез бу тракторда эшләгән инде, үзегез эшләгән бармы монда? Утырып җиргән бармы? Башта инде утырып йөридек, бик кечкенә вакытта. Оннан соң үсә беренче тапкыр бу тракторда эшләргә насыйп булды 10 яшендә. 10 яшендә әти миңа инде шаны тапшырды, колхозда силос топтауына. Шул яшьтә шаны тапшырдымы? Беренче тапкыр 10 яшендә шаны тапшырды. Ул вакытта бит инде колхозда тапшырылары силосны ул вакытта теге самосвальный машиналар бик юк иде. ГАЗ-51 тапшырды, ГАЗ-52 бортовой. Аларның бары теге балакчы бит, ортында балакчылары, менә чыгарып калдыралар тросны. Шул тросны киләдиктән дә алар тагыдыр, шул трос белән тартып чөйрәдик масыны. Һәм инде теге шуны тагызы торган тормовой әйтәдер инде. Менә шул эшне шан тапшырды. Аннары 12 яшьләрендә эшлидем дип тормады, шан тапшырды. Аннан соң соңрак эшләргә туры килде сухада, билгеле тружник сухасында түгел, навесной плуг дип әйтгәндә. Половин 4, 35, менә 35, менә шуның белән 4 төренне сука белән сука сукалаган бар инде. Онда бу тракторда миңа түгел, минем абый да шулай эшләп үсте инде. Бу безнең үзенә күрә безне тәрбияләп үстергән трактор инде бу. Бу учебный трактор булган сезгә. Безне тәрбияләп үстергән трактор бу. Безгә хезмәт тәрбиясе биргән трактор. Бетерә кирәк.
Мына эми трактор деп сөйлейсиз эми бул иштейме соң вообще жүрийме? Енді Или бул хайкал болуп кала турабы? жоқ, мына оның бұл трактордың башқа тракторлардан айырмалы болаrak мен бінде теге бұл тракторға мына меңгізіп қойғанша біліштім жердем әйленіп шықтым республикада бұл тракторлар тұра тұрған жеріне бет. Ол тракторларның бірден енді оның істеп айтырға керек. Хужасы турында мәгълүмат жоқ. Бұл трактор бінде шуңа нәрсеге жоңға қадірлі. Ол бінде мына бұл ауыл қырларын ішкерткен ғұмыр бойы шунда туып өскен кіші кішеген анда шулай битне минем әти. Ул шушы ауыл қырларын ішкерткен ғұмыр бойы. Шуның менен қадірлі. Һәм дә мында минералдан ул аның белән без ясап битергәннән соң әле бүтән авылны балаларны утыртып, бүтән авылны әйләнеп чыктык. Һәм мында ул теге башка җирдә кран белән килеп басмады. Аны мында ул теге шыпаллар куеп, менә аның башына бүрнәләр куеп, шул бүрнәләр буенча үзе матур гына менеп басты менә бу җиргә. Менә аның аермасы шунда. Бүтән җирдә постаментка куялар үзе менеп кран белән. Бу үзе ни белән йөреп инде, үзе хәрәкәтләнеп, үзе менеп басты монда. Шунда мөгезеп куеп яна. Бу кабырамысың? Шып кабылмасын диye ул Кабызып карыйсыңбы соны? ул теге бер бас белән кабынып китә алда берсе. Кабызып карыйга әле? Тәтигәле. Кабызабыз. Менә загыда бирделәр, кабызабыз дип. Киттеләр кабызырга. Әти, шушы орында отырайдым де, мен оның янында отырайдым. Мында теге әкелгәне бара бит трактор. Без ерте 43 көнендә эскерт тұрғанда, мен трос күтәреп жүрим инде. Булышам әтигә. Ансы бергә шулай утырып куябыз. Менә аның не бар? Без әйтәбез инде. Теге мише дип әйтергә кирәк инде. Шул теге мише, шуны кирәк кадәр ачып куясың. То есть теге безнең әйтсәгендә теге хәзерге телдә кондиционер менә шушы инде аның тракторның. Мында жылыта инде бу. Жылылык барып тора шуннан, күпме кирәк жаңа шулай ачып куясың. Шулай иттереп менә кыш көне жылылыкны килеп торган иде инде. Ничек моның белән идарә итергәсең тракторда? Мәсәлән, тракторда менә мысы бит аның теге нигәндә барганда hamısı сулга бара инде. Hamısı уңга. Булар инде билгеле менә ике рычаг белән инде теге аяк белән басып, асы инде тиз генә урында разворот дип әйтергә кирәк инде. Бурлы булганда менә уларны кулланасың инде. Алай кырышында барганда менә шулай кергән тартып барасың. Кирәк булганда сул якка, уң якка шулай иттереп тартылып барылган инде. бу рычаглар нәрсәгә кирәк? Бу рычаглар булар инде. Монда распределитель утыра инде, майдан эшли. Менә шуның рычаглары бу. Бу теге бүтән нависканы дип әйтергә кирәк инде. Нависканы или бульдозерда җибәргәндә бульдозерны эшләтә торган цилиндрларга мой җибәрә торган рычаглар инде менә бу. Алар эшли, яна күрсәттек, барысы да эштә. Барысы да теге эшли торган. Бу приборларда эшли дип әйтәм. Бу приборлар эшли. Менә анда бүгенге сөкендә бит теге нитек. Менә хәл билгеле сунган инде. Зарядка бирә аның динамосы. Аның теге мойның давлениесе 2,5 3 тирәсе 3 ел нормально теге дип әйтергә кирәк инде. Теге рабочее давление. Именно на сетерге кирәк менә бу система охлаждения. Аның температурасы хәтта кырышларында да бик күтәрелми торган иде. Шуңа күрә моңа бу шундый трактор моңа теләсә нинди авырлык нагрузка бирергә була. Ул бер качан да кызмый. Менә хәзерге тракторларның күбесенең аның менә теге авыр ягы бик җиңел ясыйлар, теге запас белән ясамыйлар. Радиаторында запас белән ясамыйлар, теге водяной рубашка дип әйтик, охлаждениедә. Шундыктан хәзерге тракторлар әз генә чүп радиаторны ләксә дә, улар кыза,
Бұлар бірін нагрузка не выдерживает. Бұл нақ трактор болған енді. Бұл нақ трактор. Мында ішкі бетері мына орысша айтқанда запас прочности. Мында ол бик зор тракторда. Зар енді или тракторға қаманда іштей қаман жүреді. Мұның запас зор. Бұл теге өле тұрған, біте тұрған трактор түгіл бұл. Мәңгілік трактор бұл. Бұл трактор бетінде аның теге қобыны бар. Мына бұлай рағайында. Қазіргі яшьләргә инде ул тегенеде шәргә күренәдер. Хәзер кнопка белән басасың да кабына. Менә бит моның менә бу пусковой двигатель дип атала инде. Кабына торган. ПД-10 менә бу. ПД-10. Менә аңа монда бензин багы бар, бензин килә. Анда карбюраторы, менә шуннан теге нине тартып намда тартып инде. Менә бу ни белән инде тартып. Кабыласын. Урап инде элекке заманнарда заман. Бұлай бит аны қана. Мына көтеріп, урап, мына шул тартып битне қобызасың. Қобызғаннан соң инде аны қобызып жібересің да битінде. Онда аның мына улақта үйге шуланылған инде түрлі погода бар инде, түрлі һава торшулар. Бүгінгі кебек жылы булмый һәр вакытта. Әтеүле қобыза торган 40 градус соққында да битне. Бу трактор лесенинди табигый шартларда эшли торган трактор һәм кабына торган трактор. Бу 40 градус кызуда да эшли. 40 градус соққында да кабына. Менә аның ниндигәндә килгәнлеген, менә бу пускачны, менә пускач эшләп тора бит, пускай двигатель. Менә аны күрәсез, монда труба аркылы уже менә головкасы дип әйтәбез, головканы бу двигательне җылыта башлый. Пускач шуны җылыта, монда җылы китә. Оннан соң монда 3 режим бар. 3 режим бар, аның 3 режим теге декомпрессия дип әйтергә кирәк инде. Теге басып килеп торган бу шулар белән әкрен теге җылына алыштырып, шулай итеп, соңгы режимдә менә рабочий режимдә кабыз бирәбез инде. Уже трактор чап китә инде. Бу теге бик ходи дип ясалган. Һәм бик шанычлы.